Bütün Dünya Selametlik Saklау Uyuşmasында яңа вирусны грек алфавитындагы 15-нче хәреф О, ягъни омикрон белән бәйләп аңлаталар һәм аны иң куркыныч төрләрдән саныйлар. Моңа кадәр альфа, бета, гамма һәм дельта да шул ук төрләргә керә иде. Сүз уңаеннан, дельта бүгенге көндә җир шарында иң куркыныч вирус төрләреннән санала. Яңа штамм тиз тарала һәм моңа кадәр ковид белән авыручыларга да йөрергә мөмкин икән. Омикронны Ботсванда һәм Көньяк Африка Республикасында ачыклаганнар. Яңа штаммның әлегә кадәр булганнары белән чагыштырганда 50-гә якын үзенчәлеге бар. Мисал өчен, спайк аксымнарда 34 үзгәреш булган. Это поверхностный белок коронавируса. Бу коронавирусның өске аксым катламы, нәкъ менә ул аның тажын формалаштыра. Ә ул таж үз чиратында кеше күзәнәкләренә ныклап ябышу өчен кирәк. Шул аксымнар нәтиҗәсендә вирус кеше күзәнәкләренә тирәнрәк үтеп керә. Бүгенге көндә омикрон турында фәнни яктан төгәл генә ачык мәгълүматлар юк диярлек. Шуңа күрә галимнәргә аны аңлау һәм нечкәлекләрен ачыклау өчен ким дигәндә 2 атнага якын эшләргә кирәк булачак. Белгечләр әйтүенчә, омикрон моңа кадәр булган мутация төрләре альфа, бета, гамма һәм дельтаны берләштерә һәм яңа үзенчәлекләр өсти. Кайбер мәгълүматлар буенча бу вирус иммун системасы нык булмаган кеше организмына үтеп кереп, узак вакыт шунда сакланып, барлыкка килгән дигән фораз бар. Кешеләрнең иммунодефицит белән авырткан кешеләр, мәсәлән, ВИЧ белән авырткан кешеләр, нашу кешеләргә коронавирус ләксә, ул китергә мөмкин төрле мутацияларга һәм шундый бар фораз шуңа килеп чыкты бу омикрон коронавирусы. Коронавирусның яңа төрен Африкада гына түгел, Бельгия, Бөек Британия, Италия, Германия, Чехиядә тапканнар. Шулай ук Гонконгта да беренче очрак теркәлгән. Бүген иң зур 7 илнең сәламәтлек саклау министрлары ковидның яңа штаммына каршы көрәш буенча фикер алышырга җыелды. Евроберлеккә кергән дәүләтләр Көньяк Африка һәм шул тирәдәге илләр белән авиаэлемтәне тулысынча туктатты. Япониягә иртәгәдән чит ил кешеләрен гомумән кертмәячәкләр. Россиядә Гонконг, Көньяк Африка һәм яңа штамм табылган башка илләрдән керүчеләрне чикләй. Моннан тыш Кытай, Израиль һәм Бөек Британия кайтучылар ковидка тест узарга тиеш була. Фактически эти направления не являются такими глобальными. Бу туристлар арасында популяр булган илләр түгел, шуңа күрә Россия һәм Татарстандагы туристлык эшчәнлегенә тискәре йогынты ясамый. Ләкин бөтен дөньяда булган хәзерге борчук кайдадыр барырга ниятләгән кешеләргә йогынты ясамыйча калмас. Россиядә коронавирусның яңа штаммы әлегә рәсми рәвештә теркәлмәгән, тик ишетеп кенә белгәннәр дә борчылуын яшерми. Әлбәттә куркыныч. Яшисе килә бит әле, яшь бара. Нәрсә дип әйтим инде? Әлбәттә, вакцинироваться итәргә кирәк инде яшь барган сайын. Үзебезне сакларга кирәк. Без тем более кеше арасында йөрибез, урамнарга чыгабыз. Наверное, природа дает о себе знать. Мөгаен табигать биргән сынаудыр бу. Кешеләр дөрес яшәү рәвеше алып бармыйлар дигән сүз. Омикронны җентекләп өйрәнәсе бар. Моның өчен ким дигәндә 2 атнага якын вакыт кирәк булачак икән. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.